Bu rayonun Яңа Тинчәле авылында тудым, укытучы гаиләсендә. Шунда 1-нче сыйныфтан 10-нчы сыйныфка хәтле мәктәптә укыдым. Мәктәп елларын бик яратам, шуңа күрә бу дәрескә дә бик сөенеп килдем. Аның тагын бер сәбәбе бар. Чөнки озак еллар Сабантуй яшьлегенчә дә эшләгән кеше һәм менә инде балаларга шушындый аралашу бик кирәклеген аңлап, шушы эшне башлагансыз бик дөрес әйбер. Чөнки мин үзем бала чакта бер генә тере язучыны да күрмичә үстем. Безнең авыл бик ерак иде һәм инде ул анда килеп җитә алмадылар. Ул матбугат белән, инде менә шушы әдәбият, сәнгать белән мине яшьлегенчә Сабантуй, хәзер инде Сабантуй журналы ул таныштырды, ул тоташтырды. Шуңа күрә бик рәхмәтлемен. Бала чакның инде аның һәрбер көне бәйрәм, чөнки аның тамырында бал дигән сүз ята. Бүген менә шушы портретында утыручыларга мин шуны әйтер идем. Бала чакларының кадерләрен белсеннәр. Аның шулай ук һәр мизгелен файдалы итеп үткәрергә тырышсыннар. Тизрәк зур үсәргә тырышмасыннар, чөнки ул барыбер килеп җитә, бала чакка кире кайтыр юл юк. Минем хыял тормышка ашты ул әйме. Яшьлегенчә дә эшләргә телим, чөнки ул минем якын дустым иде. Мин бит ялгыз үскән бала, гаиләдә бер генә кыз, туганнарым юк. Ул миңа теге дус булып, туган булып шулай итеп киләдер, һәм минем иң яраткан газетам, иң яраткан басмам инде шул яшьлегенчә, хәзерге Сабантуй иде. Һәм мин инде үземнең дә шушында эшләп, балалар күңеленә шатлык өләшәсем килде. Шунда эшләүче журналистлар белән бергәләп, һәм ул тормышка ашты. Менә тагын шуны әйтәләм, монда инде шундый теге киңәшләр дә булып барыр. Хыяллансаң, максатың булса, аңа җитү җайлы. Мин бик яшьли, 1-нче сыйныфта укырга кергәч тә, кулга каләм алгач та, менә шул яшьлегенчеләрнең шаукымы булгандыр инде, йогынтысы булгандыр. Мин шигырьләр яза башладым, ул шигырь дип әйтергә яраса инде. Кайсы октябратлар турында инде ул име, Муса Җәлил турында язган шигырем бар иде. Менә шушылай кичкенәдән, ләкин 7-нче сыйныфка җиткәч минем шигырьләр кисәк кенә зурайдылар. Аннар инде менә шул яңадан Сабантуйда эшли башлагач, алар яңадан бала чакка кайттылар. Хәтерлим, ул Җәлил турында. Муса, төрмәләрдә яткан ул Муса, төрмәләрдә яткан вакытында күп шигырьләр язган ул Муса. Мусаның бит тирә-ягы тимер, богауланган аның куллары, төрмәләрдә язган шигырьләрен җыеп барган батыр уллары. Казанга инде теге язучылар инкубаторы шул бер Казан дәүләт университетының татар теле бүлеге иде. Шушында бардым, бик күп язучыларны чыгарган бит инде ул. Һәм беренче әле гаризамны журналистикага язган идем, әйткәнемчә шул журналист буласы килеп, ләкин инде миңа әйттеләр, телне тел генә бирә, шуңа күрә тел бүлегенә кер диеп, һәм бер дә укынмыйм. Без бүген дә менә төркемдәшләребез белән бүген дә бик дус яшибез. 84нче елны университетны тәмамлаган идек әйме. Бүген дә һәрберебезнең теге ни эшләгәнен, ничек сулаганын, нинди шатлыгы бар, нинди борчуы бар, шуларны туганнар шикелле белешеп торабыз. Мин бик шатмын. Башка андый төркем юктыр диебез без үзебезчә, һәм чынлап та шулайдыр ул. Университетта укыганда мин инде дипломга туктагач та 84нче елда Ялкынында эшли башладым, февраль айыннан. Менә тиздән инде тагын 1 елдан 40 ел була минем матбугатта эшли башлавыма. Һәм бер генә дә укынмыйм, бу кызыл сүзләр түгел, әйме әгәр дә тормышны, язмышны яңа баштан башларга туры килсә, мин барыбер шул һөнәрне сайлар идем. Чөнки ул шуның хәтле рәхәт дөнья ул матбугат, ул каләм, әйме. Яңа кешеләр белән аралашасың, яңа дөнья ачасың. Мин шуны яратам. Менә шушы мин ачыш ясап яшәй торган кеше. Сабантуйга 30 булырга 1 ел булмады. 29 бер эпоха диделәр инде аны, чынлап та. Анда да бик яратып, бик теләп, шуның хәтле балалар белән очрашып. Мин булмаган мәктәпләрдә инде бик аз булгандыр, районнарда да, районнар юк та юк инде алар. Минем яраткан шагыйрем
Менә берсен әйтсәм, берсен үпкәләтермен шикелле. Иң беренчесе Шәүкәт абый Галиев дип әйтә алам. Мин аның бик күп шигырьләрен бала чакта яттан сөйләп, сәхнәләрдән сөйләп йөрдем инде. Әле дә очрашуларда кайберләрен сөйләп рухын шатландырасым килә, шулай итеп сөйләп йөрим. Роберт Минноллин, ул инде минем Яшьлиничеда Сабантуйда эшләгәндә, ул минем җитәкчем иде, баш мөхәррирем иде. Шуңа күрә аның да иҗатын бик хөрмәт итәм, балалар яратканын да беләм. Әле менә быел август айында Мәскәүгә Россия балалар китапханәсе Роберт абыйның очрашуын үткәрде инде истәлегенә. Анда да мине алып бардылар, шушында бик яратып, шулай очрашу үткәреп кайттык. Менә иң беренче китабым, ул минем 94 елда Антеннада бәрәңге дип атала. Менә шушы китап ул әйме. Бу китапның аягы бик җиңел булды. Беренчедән ул бәхетле китап булды. 94 елгы ел китабы үткәрәләр бит инде. Ел сайын иң күп укылган китаплар исемлеге бирәләр, авторларны бирәләр. Менә шушында 2нче урын алды бу китап. Балалар әдәбияты номинациясында. Ул әле исеме дә билгеле түгел. Кем бу кыз, каян килгән, нинди китап бу? Шушындый хәтта бүләкләр алдыннан шушындый сораулар да булган име. Мин инде гади генә шул Сабантуйда эшләп торучы, үз киенә эшләп ятучы бер кыз бит инде. Китап чыккач, менә шушындый каян эзләп табый инде моны бүләкләргә дип дипломнар биргәннәр инде, шулай итеп. Минем бик яратам бу китабымны, Антеннада бәрәңге. Ул дөрес төсле түгел. Аннан соң инде бик матур китаплар чыкты, ләкин монысы иң кадерлесе. Темалар төрлечә була инде. Мин этләр песиләр яратам, табигать яратам. Балалар арасында йөргәндә, күбрәк инде балалар үстергәндә үземнең балаларымна яздым мин аларны тәрбияләп. Чөнки һәрбер әни баласының тәртипле, акыллы булуын тели, ләкин бер генә бала да өйрәткәнне яратмый. Шуңа күрә мин аларны хәйләкәр әни булып, ул фикерләрне яшердем шигырьгә. Табигатькә рәхмәт, шушындый азмы күпме шундый талант биргән өчен. Һәм инде шул алар аны сизми дә калып, менә урлашырга ярамый, алдашырга ярамый, менә шушындый фикерләр булып үстеләр. Аллага шөкер. Инде бүген балалар шактый үсеп, үзләре әти булганнары да бар. Менә 19 китабым бар минем әйме. Алар төрле нәшриятларда чыккан, бар Татарстан китап нәшриятында шактый күбесе, Рухият нәшриятында чыккан китабым бар, бар Хәтер нәшриятында. Менә әле быел февраль айының башында булды микән инде, күптән түгел генә Татарстан китап нәшрияты тагын бер шатлыклы хәбәр әйтте. Минем Дельфинга хат дигән китабым, дөрес ул бик бәләкәйләр өчен, 2-5 яшьлекләр өчен, ләкин шуннан башларга кирәк бит инде әйме, шигырьне яраттырырга, туган телне яраттырырга. Менә шушындый китабым планга кергән, эшли башладылар. Димәк, яңа китапта булачак Алла бирсә. Әлки районы Салман авылында минем инде мәктәпләргә теге үтешле керә торган гадәтем дә бар. Зур очрашуларга түгел, булай китапханәгә китап биреп калдырырга, мәсәлән, балаларга. Бер вакытны Салманга кирдек тә, китап бирдем инде, сәсендә китап тора, ялкау тел. Ул 2 телдә бит инде минем. Шуннан соң нигә карыйбыз китапханәче белән, шунда беренче класс баласы да утыра. Китап югалды. Biz koya gittik indi tegine yaxşı түгел. Üstesinde kitap. Qarasaq tege birinci klass malayı özünün sumkasına salып qoygan. Maqsadını eşitsəgiz qılıb biləsiz. Мен аны özümnün malayıma күрсәтәм dedi. Авылны бик яратам, авыл кызымын. Инде бала чакы табигатьтә үткән, бузау саклап, каз бәбкәләрен саклап әйме. Хәзердә җай чыккан сайын кайтып йөрим. Аллага шөкер, авыл да мине ярата. Китапларым чыккан сайын аның тәкъдим итүчеләрен үткәрә, очрашулар үткәрә. Мин бик бәхетлемен үземнең нәкъ менә яңа Тичәледә үз туган авылымда туган белән. Беренчедән, миңа калса ихлас булу кирәктер. Менә балалар ничек ихлас, садә, ул бит инде хәйләли белми торган, менә шушындый
Булырга кирәк һәм шушындый булып калырга кирәк. Балачакны озаграк саклый алырга кирәк. Язның иң күңелле айы, чәчәк исле җылы май, җиһан яшел байрак тотып, бәйрәмгә бара бугай. Гөрләвекләр дә ашыга, карап диңгез ягына, кошлар кайткан сагынып, канатларын кагына. Кая гына карасаң да, бәйрәм халәте җанда, шулай булмый гел чәчәкле, җәй көтеп тора алда. Молодец. Мин бик шатмын бу шигырьне ишетүгә. Исән сау булыйк, аяк йөрсен, күз күрсен. Балалар көтеп торсын. Туган телебез исән булсын.